Исәнмесез, эфирда яңалыклар чыгарылышы, студияда Лилия Гатина, алга таба кайбер темалар турында кыскача. Йоршолда машина төзелеше урамындагы трамвай юлларын ремонтлауга әзерләнәләр, яңарту кайчан башланачак? Чаллы мэры постына 2 кандидат тәкъдим ителде. Шәһәр башлыгы булып кем сайланды? Йоршолда машина төзелеше урамындагы трамвай юлларын ремонтлауга әзерләнәләр. Яңарту 23 сентябрьдә башланачак. Белгечләр бәйләвенчә, объектны реконструкцияләүгә 2 атна вакыт кирәк булачак. Җәмәгать транспорты хәрәкәте схемасы ничек үзгәрәчәк? Бу хакта киләсе материалда сөйләрбез. 23 сентябрьдән 8 санлы җәмәгать транспорты хәрәкәте үзгәрәчәк. Тик вакытлыча гына бу көнне трамвай юлларына ремонт башлана. Яңарту 2 атна дәвамында башкарылачак. Барлык төзелеш эшләрен 6 октябрьгә кадәр тәмамлау планлаштырыла. Начинается ремонт трамвайных путей по улице Машиностроительная на участке от проспекта Раисы Беляева до проспекта Хасана Туфана. Протяженность ремонтного участка составит 1862 метра в однопутном измерении. Будет заменено 3130 шпал, заменен щебеночный балласт. Трамвай юлларын ремонтлаганда үзгәрешләр 8 маршрутка гына кагылмый, шулай ук башка схема буенча 2, 4, 5 санлы җәмәгать транспорты яңа шәһәр ягына йөри башлаячак. Горкоммунхоз предприятиесе хезмәткәрләре хәбәр иткәнчә, заводлар ягына барлык трамвай маршрутлары үзгәрешсез йөриячәк. Маршрут трамваев номер 2 изменяет свое движение при выезде с ПРЗ, то есть когда он будет выезжать с ПРЗ, он будет ехать по проспекту Вахитова, далее выезжать на проспект Сюмбике, далее выезжает на проспект Беляева и уже выезжает на первую автодорогу и двигается по своему привычному маршруту. 4 трамвай маршруты ПРЗдан чыкканда үз хәрәкәтен Вахитов проспектыннан башлый, Сюмбике, Раис Беляев һәм Мәскәү проспектына чыга, алга таба гадәти схема буенча йөрүен дәвам итә. Лилия Гатина, Эльмира Гайнетдинова, Сергей Вильданов, яңалыклар. Премьер-министр һәм вице-премьерлар кандидатураларын сайладылар. Казанда Татарстан Республикасы Дәүләт Советының 12-нче утырышы узды. Толырак киләсе материалда. Разрешите представить вновь избранного депутата Государственного Совета Андрея Геннадьевича Фомичева, одержавшего победу на выборах депутата Государственного Совета Республики Татарстан 7-го созыва по Меликесскому одномандатному избирательному округу номер 18. Андрей Геннадьевич здесь. Давайте пожелаем успешной депутатской деятельности. Әлмәтнең элеккеге башлыгы һәм республиканың бизнес-омбудсмены Тимур Нагумановны Татарстан Федерациясы Советы сенаторы итеп билгеләделәр. Тиешле указга республика рәисе Рөстәм Миңнеханов кул куйды. Он также присутствует здесь. Давайте поздравим коллегу. Татарстан Дәүләт Советы сессиясында республиканың премьер-министрын яңадан сайладылар. Алексей Песошин кандидатурасын рәис Рөстәм Миңнеханов тәкъдим итте. Алексей Валерьевич способен не только сохранить достигнутые республикой результат, но и обеспечить рост и в целом дальнейшее развитие Татарстана. Богатый опыт, преданность интересам республики, высокий профессионализм Алексея Валерьевича – прочная основа для успешной работы. Депутатлар бер тавыштан аның кандидатурасын хуплап тавыш бирде. Разрешите поблагодарить вас за оказанное доверие. Я постараюсь его оправдать. Шулай ук депутат Алексей Песошин тәкъдим иткән Татарстан премьер-министры урынбасарлары кандидатураларын хуплады. Алар шәһәрнең элеккеге мэры Василий Шайхразиев, Чаллы Олег Каргопченко булды. Ул шулай ук төбәк сәнәгатен җитәкләргә кала. Ә хәзер инде Татарстанның яшьләр эшләре буенча элеккеге министры Ринат Садыков республика шефлыгындагы Лисичанск һәм Рубежный шәһәрләренең кураторы булачак. Лилия Гатина, яңалыклар. Бүген Чаллыда шәһәр советының беренче сессиясе узды. Республиканы Татарстан премьер-министры Алексей Песошин тәкъдим итте. Шәһәр мэры постына 2 кандидат тәкъдим ителде. Наил Мәхдиев һәм Раил Миңнегалиев. Яшерен тавыш бирү нәтиҗәсендә Чаллы шәһәре мэры итеп Наил Мәхдиев сайланды. Шулай ук бүген Тукай районы башлыгын да сайладылар. Әлеге постка Камил Нәҗмиев билгеләнде. Аның кандидатурасын Татарстан рәисе исеменнән Республика транспорт һәм юл хуҗалыгы министры Фәрит Ханифов тәкъдим итте. Әгәр сезне берәр проблема борчыса, яки шатлыклы хәбәр җиткерәсегез килсә, безнең WhatsApp хезмәтенә мөрәҗәгать итегез. Фотосурәтләрегезне һәм видеоларыгызны 8939 311 31 31 телефоны буенча көтеп калабыз.
Повестка килгәчә әйберләрен җыяда алгы сызыкка китә. Бу хакта эл кушаматлы хәрби хезмәткәр безнең төшерү төркеменә сөйләде. Ират белән ялда булганда очраштык. Менә инде 3 ел ул махсус хәрби операция зонасында. Традицион безнең геройлар рубрикасында без сезне эл кушаматлы хәрби хезмәткәр белән таныштырырга телибез. Аның кушаматы нәрсә аңлата һәм башка күп нәрсәләр турында алдагы минутларда. Позывной придумали мне сослуживцы. Позывной Л. А такой короткий он, потому что изначально он был как электроник. Ул алгы сызыкта электр белән бәйле мәсьәләләрне хәл итә, шуңа да сугышчан иптәшләре аңа электроник дип исем куша, ләкин оннары Л-га кадәр кыскарталар. Алгы сызыкта ул 2 ел снайпер, пилотсыз очкыч операторы була. Хәрби хезмәткәр сугыш кырында да чираттагы биремне үтәгәндә дә аерылып тора. Это было около деревни Максимовка. Особо, конечно, подробностей я не могу сказать, но тогда наша одна группа пошла через лесополосу. Нужно было идти около 2 километров. Эти 2 километра, конечно, выдались не самыми простыми, потому что очень много препятствий было на пути. Алар кирәкле ноктага килеп җиткәч, урынга җентекле разведка ясаганда аларны күреп алалар. Дошман аларны куып җибәрмәкче була, ләкин теләгенә ирешә алмый. Хәрби биремне үтәгән өчен эл кушаматлы хәрби хезмәткәргә 2нче дәрәҗә батырлык өчен медале тапшырыла. Чаллы сүзләренчә, сугышчылар туганнарын, якыннарын, өйләрен бик сагынсалар да, алгы сызыкта нык торалар. Жену я очень люблю. Я надеюсь, очень скоро мы будем снова вместе, и уже мне никуда не придется уезжать. Родителям желаю здоровья, бабушке. Дождались, чтобы... Эл кушаматлы хәрби хезмәткәр инде алгы сызыктан, өйдә аны әти-әнисе, хатыны, туганнары көтә. Лилия Гатина, Эльмира Гайнетдинова, Кирилл Хабзей, яңалыклар. КамАЗ мастер командасы Холмы России чемпионатының 4-нче этабында катнашачак. Ярыш 25-ннән 29 сентябрь көннәрендә Ульяновск өлкәсе һәм Мордовия Республикасы территориясында узачак. КамАЗ мастер спорт командасын ярышларда бер юлы 4 экипаж тәкъдим итәчәк. Аның составы турында толырак киләсе материалда. Россия чемпионатының 4-нче этабында Эдуард Николаев, Дмитрий Сотников, Богдан Кәримов һәм Алмаз Әхмәтов җитәкчелегендәге экипажлар катнашачак. Маршрут Ульяновск өлкәсе һәм Мордовия Республикасы территориясе аша узачак. 25 сентябрьдә үк рәсми тестлар старт ала. Экипажлар машиналарны тикшерә һәм техниканы трасса үзенчәлекләренә кили алачак. Наша задача стоит, конечно же, показать результат. То есть нам нужно выиграть этот этап. И лично наша задача нашего экипажа тоже удержать позиции, так как мы лидируем сейчас в чемпионате. И это соревнование очень важно для нас, чтобы именно показать результат. Бу ярыштан соң Россия чемпионатында сезонга нәтиҗәләр ясалачак. Алдагы 3 этапта Богдан Кәримов экипажы җиңде. Команданың төп бурычы чемпионатта позицияләрне саклап калу. Ярышларның рәсми старты 26 сентябрьдә. Шул ук көнне спортчыларның позицияләре дә билгеле булачак. 27 сентябрьдә узышчыларга Ульяновск өлкәсе буенча 320 километр араны үтәргә туры киләчәк. Аннары узыш колоннасы Мордовия Республикасына күчәчәк. Команда практически готова. Остались такие незначительные, наверное, мелкие штрихи, чтобы уже их подправить, потому что мелочей нет. Поэтому мы уделяем, конечно же, всем мелочам внимание. Вот. В целом у экипажей боевой настрой, потому что все уже соскучились, давно не было соревнований. Последний это был шелковый путь. Спорт командасы җитәкчесе шулай ук ефәк юлдан соң зур эш башкарылуын, айрым алганда подвеска үзгәрүен билгеләп үтте. Ярышларның дистанциясе якынча 1300 километр тәшкил итәчәк. Финиш 29 сентябрьдә Саранскида булачак. Лилия Гатина, Елена Камалова, Сергей Вильданов, яңалыклар. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Лилия Гатина, сезнең белән сау булашам. Исән-имин булыгыз. Только с 13 сентября по 12 октября в торговом центре «Палитра» лучшие представители кошачьих пород со всего мира в Кота-деревне.